Яш кызлар, егетләр, барда сөз тыйылган, мөхәррир саташкан, туп-туры эфирда Арслан бике һәм Арслан артыгында әйтсәң чыгарсан фәлсәфә. Бар нәрсә бик гади баругыз, насихат яш кызлар тыңлагыз, аяк арасы милләт язмышы. Егетләр тыңлагыз, кызлар арасы милләт язмышы. Яш кызлар тыңлагыз, аяк арасы милләт язмышы. Егетләр тыңлагыз, аяк арасы милләт язмышы. Бурина хыялы, башкасы кирәкми. Бурина хыялы, башкасы кирәкми. Бурина хыялы, башкасы кирәкми. Бурина хыялы, башкасы кирәкми. Акча җитми, акча җитми, теләк кими, теләк кими. Акча җитми, акча җитми, теләк кими, теләк кими. Әйдә бергә Оқыма һәм үрші яратқан милләтші, оқыма һәм үрші яратқан милләтші, бие